Бу жырым 2005 елда язылган иде. Рамил Чуракул сүзләренә, Эльвира Хаматнурова көйе, Рания Билалова репертуарына. Гөнаһ төне. Син миңарга кадәр бик күпләрне зәңгәр төндә назга күмгәндер. Бердән берем җаным бәгърем диеп иреннәрен сурып үпкәндер. Син гомремдә һич беренче түгел, миндә тәүге ярың түгел бит. Сөям диеп ник соң алдашабыз гөнаһ ләззәтләргә бирелеп. Бик күп төннәр кебек монысы да үтеп китер таңнар атуга. Мин куркам, куркам җаным, сиңа чынлап гашыйк булудан. Син гомремдә һич беренче түгел, миндә тәүге ярың түгел бит. Сөям диеп ник соң алдашабыз гөнаһ ләззәтләргә бирелеп. Ләззәт тулы гөнаһ